Сәлем дуслар. Санаулы мизгелләрдән иң көтелгән бәйрәм яңа ел килеп җитәчәк. Бүген без 95-нче лицейда кунакта. 2024 елына күңелле, кызыклы, дәртле уеннар уйнап узатыйк. Әйдәгез тизрәк командалар белән танышабыз. Дуслар, керегез. Сәлем дуслар. Сәлем. Әйдәгез командалар белән танышып китик. Сезнең командагызның исеме? Дуслык, Девизыгыз? бергә дус һәм күңелле. Сезнең командагызның исеме? Бергәләр. Сезнең девиз? Безнең көч бердәмлектә. Шәп дуслар, командалар белән танышып киттек. Әйдәгез беренче турга күчик. Бүгенге уенда без кышкы уеннарга игътибар бирергә булдык. Шуңа күрә беренче тур хоккей була. Кагыйдәләрен сез беләсез, дуслар. Әйдәгез тизрәк башлыйк. Әйдә. Беренчесе кермәде. Шундук икенчесен куй һәм бәреп кара. Һәрбер катнашчыга 10 шар мөмкинлек бирелә. Иде тырышып кара әле. Төгәлрәк атып кара. Так, лекте бугаймы? Миңа калса санала ие. Дәвам итәбез. Тагын ничә тапкыр бәрәсе калды? Тагын тапкыр. Кызыл линиядан бәрергә тырыш. Әйе, Фәрин. О, шәп. Соңгы тапкыр әйдә. Соңгы тапкыр кертергә кирәк инде дисәм дә кертә алмады. Бершмә әйдә дәвам итик. Киләсе катнашчы. Син 2 тапкыр керттең. Икенче катнашучы күбрәк кертә алыр микән? Шанабыз инде шуңа. Әйдә. Фәрин. керде. Шәп. Керде бит. Миңа О, калса. әйе, керде, күрмәдем. Монсы да Шәп. санала. Бик керде. оста кертә башладың әле син. Үстидердем бугай. Тыңламай мине сине. Әйдә, тагын 2 тапкыр кертә аласың. Тагын 2 тапкыр. Һәм кызганычка каршы монсы кермәде. Һәм соңгы мөмкинлек. Фәрин. Керде. Бик яхшы. Дәвам итәбез. Соңгы катнашучыга күчәбез. Шәп. О, керде, Фәрин. Тагын 5 мөмкинлегең бар. Фәрин. Әйдә. Юк, кермәде шул. Соңгы 3 мөмкинлек кертә алырсың микән? Беренчесе кермәде. Монсы керде. Әйбәт. Әйдә, Һәм соңгы соңгы мөмкинлек. сапатта. Кермәде. Куркыныч түгел, син барыбер бик яхшы нәтиҗә күрсәттең, Фәрин. Дуслык командасы 11 тапкыр кертә алды. Әйдәгез Бөркетләр командасына күчик.
Бүркітлер командасының шираты келіп жетті. Әзір болсағыз башлағыз. Әйдә. Әфәрин. Бик яхшы башладың. Шәп. О, әйбәт. Син хоккей уйнарга яратасың ахыры. Юк? О, һәм әйдә соңгысы. Шәп, бик яхшы уйнадың. Әйдә дәвам итик. Киләсе катнашуга күчәбез. Ул безгә әйтмәй генә бугай хоккей уйнаганын. Ну, шулайдыр. О, син дә яхшы башладың, афәрин. Әйбәт. Сез беренче команданың уйнауына карап ниндидер серен аңладыгыз бугай. Дөрес кертүнең. Сиздә Керде. керде. Сезгә бәлки конусларны ярагырак куярга кирәктер. Теләмисезме? Авырак булсын өченме? Так. Ничә калы бара? Монсы соңгысы булды. Булды. Әйдәгез дәвам итик. Кызып китте, тагын кертәсе килә. Бик ошады ахырсы. Егетләр бик яхшы нәтиҗә күрсәттегез. О! Әйбәт. Кызлар да калышмый бит алардан. Кара әле син аларга. Егетләрне уздырырга тели бугай ул. Афәрин. Безнең Бүркетләр хоккеистлар командасы инде димәк. Бу яны бик ошаттылар ахырсы булар. Әйе. Егетләр инде шатланалар. Инде Так. әлеге турның җиңүчесе турында әйтеп торырга да кирәк түгел миңа калса. Так. Соңгы тапкыр бутасың. Һәм ләктең шәп. Рәхмәт. Афәрин. Бүркетләр командасы исә 18 тапкыр кертте. Афәрин. Булдырдыгыз. Һәм әлеге турда Бүркетләр командасы җиңүчеләр. Әйдәгез икенче турга күчик. Шаяннар, сез чанада шуырга яратасызмы? Мин мәсәлән бик яратам. Мин дә бик яратам. Нәрсәдә шуасың син? Мин шунада ледянкада син. Белмим, белә кичәктә картонкада да шуайдым. Тик аннары күтә орта инде. Ярар. Андый вакытларда була, сез Нәсим мәсәлән шунада шуарга яратасыңмы таудан? Әйе. Шәп дуслар, без дә бик яратабыз һәм безнең бүгенге икенче турыбыз да чана белән бәйле булачак. Кагыйдәләрен аңлатып китәм. Һәрберсенең кулында чана бар, ә чанада шар. Шар төшеп китмәскә тиеш һәм әлеге уен вакытка. Дуслар, сез әзерме? Алайса башлыйбыз. 1, 2, 3 киттек. Әйдә башла. Тизрәк. Әкрәм, менә шарым Шар чыпта төшеп китте. китте. Вакытыгыз бара, бит онытмагыз. Бик игътибарлы булырга кирәк, әкрен генә барып. Юк, менә булай үткәрәйе. Һәрбер конус аша үтәргә кирәк. Кирәк булса җибеңне кыскарта аласың. Үзеңә ничек уңайлы. Афәрин, өченче конус инде. Бераз чамалый башладым. Буга ничегрәк үтәргә кирәк икән? Дуслары Җаната.
Инде соңгы конус калып бара. Хәзер кире кайтасы гына калды. Ага. Соңгы конусны урады. Булды. Кулыңа тот кулыңа. Йөгер, дусларың янына. Юк, шулай кайта бит ул. Хәзер җиңелрәк бугай сиңа. Инде ничек итеп үтәргә кирәк икән аңлады бугай. Тик шар барыбер чыгып китә никтер. Үзеңнең сеңлеңне яки энеңне шудырган кебек күз алдыңа китер. Аны шулай төшереп җибәрмәскә кирәк. Һәм эстафетаны икенче уенчыга күчер. Тапшыр. Әкрен. Абынма. Онытмагыз вакытка. Әлеге уен. Конусны бераз дөрестләп куям. Минем киңәшемне ишеткән җепне бераз кыскарак итеп тоткан. Чыннан да шулай уңайлырак кебек тоела. Соңгы конус калып бара. Һәм хәзер кире кайтасы гына калды инде безнең. Яле. Афәрин. Арт белән бару тизрәк бугай. Син шарны да күрәсең. Бик әйбәт барасың, Афәрин, әйдә бераздан калды. Оп. Инде эстафетаны тапшырыр вакыт килеп җиткәч, шар чыгып китте никтер. Әйдә тизрәк. Вакытыбыз бара. Бик оста башладыңмы әле син? Конустарга тимәскә тырышырга кирәк. Афәрин, шар селкенми дә шул бара. Бик оста йөртә әле бу. Мусин дип кычкыралар ахыралар. Фамилиясын бик кызык. Аларның 3 район сыйныфында шуңа күрә фамилиясын кычкыралар икән, бик кызык. Раян үзенең эстафетасын тәмамлады. Син вакытны токтаткансыңдыр дип уйлыйм. 4 минутта 51 секунд сезнең нәтиҗәгез. Әйдәгез, дуслык командасына күчик. Дуслык командасына күчәбез. Әйдәгез, карыйк. Әзермесез, дуслар? 1, 2, 3 башладык. Шундук конусты Уйнау бәрде. авыр булдымы соң сезгә? Әйе. Юк, авыр булмады сиңа. Районга авыр булмаган. Чыннан да бик Шәп. оста йөртте тупны. Конуска тиесең. Шананы күтәрергә тырышма, чөнки күтәргән саен синең шарың селкенә. Һәм ул чыгып китергә тора. Менә тагын чыгып китте. Тагын. Борчылма. Ашыгырга тырышма син. Иң мөһиме дөрес алып барырга.
Инде ярты юлны күбрәге үтелде. Хәзер бераз гына калды. Кинәт тартма сені, әкрен генә тартып бар. Шәп аңлады бугай. Дейді біраз ғана қалды. Нишләптер бұрылышларда туп шумдык шығып китә. Едік девам итәбіз, тезірек вақыт бара. Инде юлның яртысы үтелде. Хәзер кайтасы гына калды. Исегезгә төшерәм, туп әле бер тапкырда чыгып китмәде дип әйтеп бетермәкче идем. Чыгып китте. Күз тидердің ақы. Яңа елны сіз көтәсізме соң? Әйе. Ярар, Ақыш бабайға хат яздығызмы? Әйе. Нәрсе сұрадығыз? Язбадыңмы әлі? Я тезірек яз инде. Яма? Ашық. Соңгы катнашучының чираты килеп җитә. Дуслар, ашыгыгыз һәр бер секунд санаулы. Болды тапшыра аласың. Арт белән алып бару чыннан да җиңелрәк бугай. Инде ничә катнашучыны күзәтәм, бөтенесе дә арт белән алып баралар. Әйе. Сикерде дә чыгып китте. Тизрәк. Әйе, ашық, вақыт бара. Ярты юлың қалды. Тагын бер кат әйтәм, һәр бер секунд та хәл иткеч була ала. Шуңа күрә сиңа ашыгырга кирәк. Бигрәк тә хәзер. Әйе, шул. 4 минутта 50 секунд. Вакытны туктаттым. Дуслык командасының нәтиҗәсе 4 минутта 58 секунд. Шуннан да Әнвәр әйткәнчә, һәр бер секунд санаулы. Әйе. Һәм икенче турда шулай ук Бөркетләр командасы җиңүчеләр булды. Котлыйм сезне. Әйдәгез 3нче турга күчик. Дуслар, без 3нче турга күчәбез. Аның кагыйдәләре бик тә гади. Башта уенчылар кәшәкә ярдәмендә тупны конуслар аша алып барырга тиеш булалар. Аннары тупны кулга тотып, әлеге кыршаулардан сикерәләр һәм кире кайталар. Шулай итеп, эстафетаны бер-берсенә тапшыралар. Әлеге уен шулай ук вакытка. Дуслар, сез әзерме? Әзермесез? Алай әйдәгез башлыйк. 1, 2, 3 киттек. Әйе, конусларның һәр берсендә үтеп чыгарга кирәк. Афәрин. Инде 2 генә конус калып бара. Һәм кулыңа тот. Һәм сикер. 1, 2, 3. Афәрин, йөгер дусларыңа. Эстафетаны тапшырды.
һәм шулай ук дәвам итәсең. Оп, юк. Менә моннан үтәргә тиеш. Кире кайттың, афәрин. Һәм шулай ук дәвам ит. Ашыкма. Ашыккач күрәсеңме, син вакытны югалтасың. Соңгы конус. Әрзер мимәсен рәтләп куям. Тизрәк йөгер. Эстафетаны тапшырабыз. Афәрин. Әйе, шуннан. Шәп. Һәм шулай итеп эстафетаны тәмамлыйсыз. Вакытны туктаттым. Сезнең нәтиҗәгез 1 минутта 21 секунд. Әйдәгез, Бөркетләр командасына күчик. Бөркетләр командасына күчәбез. Алар чын бөркетләр кебек әлеге эстафетадан тиз үтә алырлар микән? Хәзер күрербез. Башладык. Бик әйбәт барасың, афәрин. Шуннан да бу хоккей командасы бугай. Кул белән тимибез. Ашыкма син, ашыкма. Соңгы конусны үт, аннары гына кыршауларга күчәсең. 1, 2, 3. Афәрин. Соңгы катнашчыга күчтек. Тизрәк. Афәрин. Дуслар аның өчен җан ата. Соңгы конус һәм сикер. Шәп. Вакытны туктаттым. 1 минутта 10 секунд. 3нче турда Бөркетләр командасы җиңүчеләр. Аларның аермасы 11 секунд. Әйдәгез 4нче турга күчик. Соңгы турыбыз урындыклар уйнына охшаган. Сезнең каршыгызда 5 кегле. Ә сез 6. Сез биеп турасыз. Аннары музыка туктагач, һәрберегез бершәр кегле ала. Берегезгә җитмәячәк һәм ул уеннан чыга. Кагыйдәләр аңлашылды. Әйдәгез башлыйк алайса. Киттек. Биегез. Инде ахырда кайсы команданың катнашучысы калачак, шул команда җиңүче булып санала, дуслар. Кемгә җитмәде? Дуслык командасынан бер уенчыга җитмәде. Ярар, кил яныбызга. Кил безнең яныбызга. Әйдәгез бер кеглине алам. Рәхмәт. Башкаларны куегыз, бир миңа. Без дәвам итәбез. Әйдәгез, биегез. Кеглиларны гына бәреп төшермәгез. Кемгә җитми калыр икән бу юлы? Так. Димәк, хәзер дуслык командасыннан бер генә катнашучы калды. Әйдәгез дәвам итәбез. Без дәвам итәбез, дуслар. Әйдәгез, биегез. Афәрин. Димәк, безнең дуслык командасыннан Инде соңгы борыныннан катнашучы да тартып алдың кебек. чыгып Афәрин, китте. котлыйм. Нуранда сөйләш. Һәм әлеге турда шулай ук Бөркетләр командасы җиңүчеләр. Бөркетләр, котлыйбыз сезне. Привычно. Шәп. Әйдәгез нәтиҗәләр ясарга күчик.
Дуслар, бүгенге уймак тапшыруда Бөркетләр командасы җиңүчеләр булдылар. Котлыйбыз сезне. Әфәриннәр. Бик яхшы нәтиҗә күрсәттегез. Әсел дуслык командасы бер дә моңсуланмагыз, бар да әле алда. Былай уен ошадымы соң? Әйе. Ошаса бик әйбәт. Без Әнвәр белән сезне шаяннар якынлашып килүче яңа ел белән котлыйбыз. Сезгә исәнлек, саулык, күп сәяхәтләр һәм яңа дуслар телибез. Киләсе 2025 елда сезне тагын да кызыклырак уеннар көтә. Теләсәгез, сезнең дә мәктәбегезгә килербез. Бүгенгә без сезнең белән сау булашабыз. Яңа ел белән!